Күп кырлы талант иясе танылган җәмәгать эшлеклесе Фәрит Гыйбаддинов вафат булганнан соң республиканың татар җәмәгатьчелеге аның эшен дәвам итүне моңа кадәр Чабаксар шәһәре татар автономиясе рәисе вазифаларын башкарган Хәйдәр Сафиуллинга ышанып тапшырдылар. Хәйдәр дусты һәм авылдашының эшен уңышлы гына алып китте. Фәрит башлап җибәргән чаралар да тукталып калмады. Аларга яңалары өстәлде. Узган ел беренче тапкыр республиканың татар теле укытучылары форумы үтте. Гыйбаддинов укуларына нигез салынды. Темалар безнең халык белән сөйләшеп, халык белән киңәшеп, темаларны билгеләгән идек инде. Аларны бүлеп биргән ученыйларга. Узган елдагы сыман быел да чыгыш ясаучылар дини сораулар белән бергә милли һәм мәдәни мәсьәләләрне дә күтәреп чыктылар. Алар бер яктан динне дә тоталар, икенче яктан милли националь гореф-гадәтләрне дә онытып куймыйлар. Һәм бу кошның ике канаты булган кебек, бер канат ул безнең ислам дин, икенче канат ул безнең татар телебез, ул безнең татар тарихыбыз. Фәнис хәзрәт Сафиуллин зур еллардан бирле төбәк тарихын өйрәнү белән шөгыльләнүче сирәк имамнарның берсе. Ул бүгенге чыгышында да туган як, Урмай авылы тарихы, аннан чыккан шәхесләр темасында читләтеп узмады. Архивный данныйлары буенча 5-6 гасыр элек Урмайның монда урнашканын, мондагы килгән бу халыкны шул вакытта уже булганы турында безнең архивларда чыганакларында бар ул. 500 ел, 600 ел авылларыбызда шунда китсерәк кенә авыллардан булып хәлгә хәтта киткән азан тавышлары туктамаган, Коръән тавышлары эзелмәгән, әлхәмдүлилләһ шөкер. Әлбәттә инде Гыйбаддинов укуларында Фәритнең үзен дә еш искә алып сөйләделәр, истәлекләр белән уртаклаштылар. Үзенә ышандырып, үз фикеренә күндерә белеп, үз артыннан ияртә белү Фәрит Абдулла улын айырып тора торган сыйфатлары булды. Һәм ул аларны милләтебезгә хезмәт иттерә алды. Урмай авылы башлыгы Минзаһид Хайнуллин киләсе елда авылның бер яңа урамына Фәрит Гыйбаддинов исемен бирү турында хәбәр итте. Безне бергәләштеп торды ул чуаш татарларын, ул безнең халкыбызны, динебезне бик ярата иде. Шуңа күрә инде моны без авылда тоже мәдәни хәтында аның исеменә таптап идек, истәлек тактасы. Хәзер инде моны алда көндә тора безнең яңа урам барлыкка килә. Яшь гаиләләргә урыннар бирәбез, йорт сала торган урыннар. Шушы урамга без аның исемен бирәбез. Конференциядә күптән түлгенә булып узган бөтен Россия халык саны алу хакында да әйтелде. Үтеп китте бу елсында инде халык санын алу. Һәм сез беләсез, булды шундый моментлар, кемдер мишәр дип әйттеләр, кемдер крәшен дип үзен теркәделәр. Асылында без татарлар. Biz Çuvaşıdagı mишәрләр татар дип үзебезне билгеләдек, теркәдек. Татарны берләштерергә кирәк. Без бердәм халык, бердәм булырга тиештек. Бер төрлелек булырга тиеш. Урмайда башланып киткән Гыйбаддинов укуларының пленар утырышы Чабаксар шәһәрендә узды. Чуашстаннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.